Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Эшләр ахырына якынлаша, Мәскәү проспектының дәвамы буйлап озакламый хәрәкәт ачылыр дип планлаштырыла. Заманча яңа мәктәп, Чаллыда мәгариф үзәге төзелеше тәмамлана. Лисичанскига Чаллы халкыннан автоколадан чираттагы гуманитар ярдәм җибәрелде. Мәскәү проспектының дәвамын төзүнең беренче этабы тәмамлануга якынлаша. Бу атна ахырына анда хәрәкәт ачылыр дип планлаштырыла. Исегезгә төшерәбез, эшләр торак һәм шәһәр мөхите ил күләм проектын тормышка ашыру кысаларында алып барыла. Объектта Чаллы мэры Ноэль Мәхдиев булды. Мәскәү проспектының дәвамын төзү эшләре чын мәгънәсендә кайнап тора. Бары тик өске катламны җәеп, юл сызыклары төшерү һәм билгеләр урнаштыру эшләре генә калган. Юлның озынлыгы 1 километрдан артык тәшкил итә. Төзүчеләр әйтүенчә, эш күләме шактый зур. Мы строим, например, 100-метровый мост. У него под каждой из 36 опор стоек этого моста находится бурнабивная свая. Она глубиной 24 метра. То есть это то, что мы в декабре, в конце ноября и в декабре успели до Нового года 36 бурок сделать, опустить туда армированные каркасы, принять туда бетон. Юл өлеше 4 полосалы, һәр якка 2-шәр хәрәкәт полосасы булачак. Шулай ук велосипед юллары белән 2 тротуар, 2 җәмәгать транспорты тукталышы каралган. Территориядә 3,5 километр яңа яңгыр коллекторлары салынган. Ул чистарту корылмалары белән тәмамлана. Нам нужно данный микрорайон 1 сентября запустить городские автобусы, 2 и 3. Мы должны вместе с вами, с вашей помощью, открыть рабочее движение. То есть должно быть освещение проезжей части и хорошая качественная дорога, чтобы автобусы безопасно могли перевозить людей. Хәрәкәт ачылгач төзекләндерү башланачак, шулай ук локаль чистарту корылмалары эшләтеп җибәреләчәк. Ул Чаллыга суны 3 баскычлы чистартудан соң бирү өчен кирәк. Орловка бистәсендәге торак йортларга килгәндә, анда тавыш үткәрми торган саклагыч пыялалар урнаштырылачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Чаллы мэры Ноэль Мәхдиев шулай ук притяжение мәгариф үзәге төзелеше барышын тикшерде. Бинада 57-нче гимназия урнашачак. Төзелеш эшләре инде тәмамланган, объектта безнең төшерү төркемедә булды. Любой, кто придет в школу по навигации, может определиться, куда ему идти. 57-нче гимназия директоры Елена Федоренко бина буенча кечкенә экскурсия үткәрде. Төзелеш эшләре инде тәмамланган. Җиһазларны урнаштырасы гына калган. Шуңа күрә хәзер үк укучыларның нинди шартларда укыячагын карарга була. Мәсәлән, физкультура белән шөгыльләнү өчен 2 бассейн каралган. Я думаю, здесь будут проходить занятия для деток из классов, то есть кто будет учиться, а также дети будут посещать из города различные секции с года до 5 лет вместе с родителями, с 5 лет уже отдельно. У нас приходят специалисты серьезные, и я думаю, что они будут как-то развивать плавание. Кроме этого, у нас целый блок отведен под робототехнику и IT занятия. Шулай ук тэквондо, футбол дәресләре, кабинетларда интерактив панельләр, акбур һәм маркер такталары урнаштырылган. Тәнәфес вакытында балалар коридорларда шашка, шахмат, домино уйный алалар. Монда 750 кешегә исәпләнгән шәһәрнең иң зур актлар залының берсе. Төзүче сүзләренчә, объектны төзүдә кыенлыкларсыз гына булмаган. Сложные грунты, то есть что повлияло на сечение свай, на длину свай, такие технические аспекты, да, на дополнительные моменты, связанные с гидроизоляцией фундамента, и также цокольного помещения мы провели тройную изоляцию, гидроизоляцию, чтобы не было вопросов. Мәсьәлә элекеге 57-нче гимназия бинасы белән дә хәл ителгән. Аны башка белем бирү учреждениесе карамагына тапшырачаклар. Здание 57-й гимназии мы передаем 58-й школе. В этой школе будут учиться около 700, а если быть точным, 680 детей с 1 по 3 класс. То есть бывшее помещение 57-й гимназии переходит в ведение 58-й школы. Тем самым мы профиль этого здания сохраняем. Мы ликвидируем вторую смену. 57-нче гимназия притяжение мәгариф үзәгендә урнашачак. Биредә гимназия сыйныфлары да гадәти мәктәп сыйныфлары да булачак. Монда бердән алып 11-нче сыйныф укучылары укый алачак.
Барлыгы 36 класс ачу планлаштырыла. Барысы да беренче сменада белем алачак. 4-нче сыйныф укучыларының узун айтылган көн төркеме булачак. Озилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстан хөкүмәте Курган өлкәсендә янгыннан зыян күрүчеләргә ярдәм күрсәтә. Исегезгә төшерәбез, анда Йолдыз татар авылы урнашкан. Аның халкы урман янгыннары вакытында зыян күрде. 350 йортның 220дән артыгы янып бетте. Алабуга предприятиеләренең берсе авыл халкы өчен 18 панельле йорт әзерләгән. Тулырак алдагы материалда. Жию алдынан булачак панельнең һәр өлеше җентекләп тикшерелә. Аларны каркаслы йорт төзелеше цехында ясыйлар. Каркас тулысынча агачтан тора. Все начинается с древесины. Завозится на завод заготовка. Это доска называется. Потом она заводится сушится в камере. То есть проходит процесс камерной сушки, после чего происходит строжка, заготовка деталей. Шуннан соң панельләр сызымнарга ярашлы рәвештә җыела. Аннары алар пакетларга формалаштырыла һәм заказчыга төзелеш мәйданчыгына җибәрелә. Йолдыз авылы халкы өчен 18 йорт өчен панельләр ясалар. Шуларның өчесе 54 квадрат метр мәйданлы, 15 йорт 33 квадрат метрлы булачак. Материалом здесь использованы все российские материалы наших отечественных заводов-производителей. На полу это экологически чистый продукт, который имеет евросертификат. На стенах используется вагонка, хвойный материал, сосна, елка, в зависимости от комплектации поставщика. Но окрас уже может быть в нейтральных тонах, либо естественный цвет, либо уже тот вариант, который устраивает непосредственно покупателя. Йортларның сыйфатын бәяләргә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шайхразиев килде. Менә шушы йортларга күтәрү нигезендә ярдәм белән безнең Татнефть оешмасы чыкты. Аның президенты Наил Фатулла һәм аның әйтүе нигезендә бүген инде менә 18 йортны без төзеп бетереп, Алабуга шәһәрендә хәзер тиздән аларны Йолдыз авылына барып күтәреп, андагы мохтаҗ кешеләргә ачкыларын тапшырачакбыз. Каркасы йортларны җыю өчен панельләрне Йолдыз авылы халкына бу атнада ук җибәрергә планлаштыралар. Озилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бүген Прибрежный паркы мәйданыннан Лисичанскига чираттагы гуманитар ярдәм җибәрелде. Йөкнең гомуми авырлыгы 20 тонна. Бу дарулар беренчел кирәк-ярак әйберләре дә азык-төлектә. Азык-төлек Рөстәм Гатин командасы һәм аның кыр кухнясы өчен җыелган. Тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Волонтерлар һәм Чаллыда яшәүче актив кешеләр тузланган әйберләр һәм баллы кайнатмалар да җибәрә башлады. Барлык яшелчәләр һәм җиләк-җимешләр үз бакчаларыннан. Булар барысы да Лисичанский халкы һәм хәрбиләр өчен. А жители вчера-сегодня принесли закрутки, огурцы, помидоры. Сейчас люди делают свежие, видимо, у кого-то излишки появляются, они приносят. Много сухофруктов, много яблок мы отвозили. Вот в основном такая помощь. Активистлар даими рәвештә гуманитар ярдәм белән посылкалар җыюда һәм җибәрүдә катнашалар. Алар азык-төлек, ярма һәм тушонка, шулай ук тәмтемнар, медикаментлар җыялар. Моннан тыш алар маскировка шелтәрләре үрә коры душлар эшли. Мы готовы всем помочь за то, что они нам сохраняют эту мирную жизнь, что мы вот так вот живем. Вот я не знаю, всей душой переживаем за них и желаем победы, вот быстрейшей победы. Волонтерлардан һәм шәһәрнең актив кешеләреннән тыш гуманитар ярдәм җибәрүгә шәһәр мэре Наил Мәхдиев килде. Шәһәр башлыгы билгеләп үткәнчә, көн саен Рөстәм Гатин командасы Лисичанскийның 5000-нән артык кешесен ашата. Я сам там был, видел, насколько это дело важно, насколько обездоленные люди с благодарностью воспринимают ту помощь, которую оказывается нашими челнинскими ребятами. Они настоящие герои. Җылы теләкләр һәм алкышлар астында шофер гуманитар ярдәм йөге белән Лисичанск халкына юл тотты. Озилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. 15 сентября. Органный зал. Маэстро из Вероны, Италия. Паоло Баччанелло. Завтра в школу. Вот что мне нужно. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Мама, завтра в поход. Мне нужно все. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки.
Продсклад «Победа». Колбаса вареная молочная 500 грамм 119,90. Купаты шашлычные 400 грамм 139,90. Все нужное по низким ценам.